Neli de sina gâşık, elbette de seyem hamanda, sin var diye rahmet okuyun, turmuşun temin Aferin. Ahırın siz Respublika hem şehir gününe bağışlanan Bulgar Radyosu'nun Beyram konsertinde işite alaşaksınız. Ol köpten көрüşmeyen klastaşlar, toğanlar, dostlar jeyli uğruna 30 avgust gününe yakınlarınızı sündürüge tileseniz, Bulgar Radyosu'nun Beyram konsertine şakırı bileti bülek etiniz. Qozanğa kelgen qonaqlarınızı da Beyram konsertine deşiniz. Yaratkan jırçılarınız bilen birge ışıraşıp, көңіл aşığız. Çünkü Respublika günü ol bütünümüz içinden de zor beyram. Qonaqlarımız Arafina Gönüllü'nü bilen Arazil Kamalov da әлеге konsertте qatnaşacak. Onlar bugün stüdyobuz qonaqları. İsәнмесез, hoş geldiniz. İsәнмесез. Min elinde sina ғашық. Bu sıralar tudura тұрған жер. Әлі ғашық болмыша тұрған шақларыңызда боламы деп айтты дей. Yok, mene dürüsünü aytganda biz көптен түгілгені әлі тойкынын белгілеп үлттік. 8 yıl indi mene hazır біргелеп ғұмыр етәбіз екен деп шотлап шығардық. 8 yıl içinde 3 bala, 8 бақытлы шундай yıllar деп әйтегеме? Шулай ба? Мene min әлі de сиңа ғашық, min тұрмышқа ғашық, min ғаиләмә ғашық деп те әйтергә була. Барыбер менә шушы ғашық болып яшәргә кирәктер дип уйлыйбыз тұрмышқа. Rezil келісмей болғай бұл сөздер білен баянның құшақлағанда тек отыра. Бұл жеріне сені бәлки баяныңа бағышлап жерлейсіңдер деп етті де. Her kim өзінше енді шамалы. Siz bu jırның авторлары біріншіден, шуны білегелі. Әлігі жырны сіз Bulgar Radyosu'nun konsertinde başqarашақсыз. Авторлары кім? Авторлары біздің көптен ижат еткен сөздер авторы Айгүл Валиуллина, күйін yazdı Askar Osmanov. Sizдің жырларда әр вақыт нендер міне конфликт деп айтып болмаян, нендер қаршылықлары десең, мен нендер ауырлықлар ашу шығып, мен әлі де ғашық, яки тапшырылмаған хатлары, дуэтлар, шылай бітеймі? Міне өзіңіз мақсус ізлейсіз ме, яки сізге шылай көбірек тұрыр келемі, көңіліңізге яқынырақ ма? Жыр өзі ізлеп табадыр. Конфетте прәнік кіне төгіл сіздің жырларда деп айтуым. Менә әзрәк кенә балландырып та җибәрәсе килә, дөресен әйткәндә, без ан турында еш уйлыйбыз. Безгә дөрестән дә менә шундыйрак җырлар күбрәк рәзил әйтмешле җырлар безне үзләре эзләп табалар. Һәм менә без аны сайлап алганда, никтер менә шундый мәгънәлерәк, әзрәк серлерәк булуын телибез. Бераз дөрес җиңелрәк җырларга да урын калдырырга кирәк. Җейләрегез ничек уза? Нәрсәләр эшләп өлгердегез? Җиләккә бардыгызмы? Фәйзуллин йөзүләрен карап беттек без әле генә сезнең белән әңгәмә башлаганча. Кемдер пишәндә, кемдер уңыш җыюда, кемдер ялда, сезнеке ничек үтә? Biz indi şu üç malайыбыз белән мәшкиләбез, шуларның кайсын менә мәктәпкә, беренче класска безнең быел улыбыз барачак, икенчесен бакчага өйрәтеп йөрибез, менә өченчесен инде гел кулдагына күтәреп йөрибез. Хәзер дә ул кулда сезнең белән студиога килде, ләкин минем кайф юк, мин чыгып тормыйм дип. Менә шулар белән көрәшеп ятабыз. Иҗатка килгәндә нинди яңалыкларыгыз бар? Менә шул яңа җырыбызны тәкъдим итмәкче булабыз инде концертта. Беренче тапкыр әле генә башкарган безнең. Димәк, бездә дә премьера булган. Премьера, җырның премьерасы. Кушымтасының. Аннары яңа клиплар өстендә эшлибез. Яңа җырлар туплау гомумән үзебезнең гаиләбезгә, үзебезнең иҗатыбызга хас булган мотор шундый жырлар иҗат итү инде, дөресен әйткәндә. Репертуар туплау. Сез өйдә дә бергә, эштә дә бергә, иҗатта да бергә. Менә һаман бергә булу ардырмыймы? Күбәлектән сораган кебек. Әйтәм, күбәлек бу кадәр күп ушып армыйсың син ничек бер-берегезне армыйсыз бу да. Алай гел бергә дә түгел инде. Төрлечә була. Гел бергә инде без аңа ияләнгән генә инде хәзер. Шулай микән? Без инде хәзер миңа калса теге айрым каядыр барсаң, миннән Рәзил кая дип сорыйлар, Рәзилдән Рәфина кая дип сорыйлар. Һәм бездән дә нәкъ шулай сорыйлар. Бер кая барсаң кая хатының диләр. Әйтмәгән хат юк, Луиза кая диләр. Шул шикелле ул инде хәзер айрым безнең тормышларны күз алдына китерү мөмкин түгел. Уртак балалар,
уртак ипотека дип әйткәндәй. Берләштерә торган әйбер. Берләштерә торган безнең хәзер инде бик кереп шумдык инде бергәләп. Шуңа күрә бергәләп йөзәбез. Бергәләп йөзәргә насыйп булсын алга таба да. 30 август республика шәһәр көне уңайыннан тамашачыларга сүзегез, мөрәҗәгатегез. Әлбәттә шушы матур чарада көтеп калабыз барыгызында. Килегез, яңа җырлар ишетерсез. Без үзебезнең җырыбызны тәкъдим итәбез. Шулай ук, Рәфинә. Әйе, хәзер инде артистларның да шундый сәхнәгә сусаган мәле. Шуңа күрә миңа калса бу концерт аеруча ниндидер бер энергетикага бай булыр. Рәхим итегез. Без бик теләп күрешәсебез килә сезнең белән.